Уатык асфальт, пычрак юллар һәм юл буе полосасы. Ространснадзор һәм юл хәрәкәте иминлеге идарәсе белгечләре шундый ямьсез күренешләрне республиканың Югары Ыслан, Койбыш һәм Лоеш районнарында ачыклаган. Әлеге юллар буенча йөк машиналары яңа М12 тиз йөрүшле автомагистрале өчен төзелеш материаллары ташый. Еш кына рөхсәтсез артык күп диеп кайталар. Проблеманы хәбәрчебездә өйрәнде. Асфальт тиз ватыла, эленә тирәдә чокырлар хасил була, пычрак су җыела, йөк машиналарына йөк төяп, зур автомагистраль төзелешенә ашыгалар, эшләре күп. Мәйданчыкларны сикләндерергә, грунт әзерләргә, яктырту баганаларын урнаштырырга кирәк. Йөк ташу кагыйдәләрен үтәмәгәч, гамәлдәге юллар түзми, җимерелә, пычрак җыела. Ком яки грунт төялгән бер КАМАЗына да 55 тонна чамасы авырлыкта. Руководителям карьеров были Карьер җитәкчеләренә йөкне стандарт нормативлар буенча гына төяргә дип кисәтү белешмәләре җибәрелде. Әмма машиналарга йөкне артыгы белән төялар. Разрешение есть на перевозку груза? А почему нет? Почему не получается? Не ко мне вопрос, А кому? Руководство. Ространснадзорның да йөк ташучыларга дәгъвалары бар. Барысы да кагыйдәләрне үтәми. Быел гына да 100-дән артык эшмәкәр юридик һәм физик зат штрафка тартылган. Составлены административные материалы. Административ материаллар нигезендә барлыгы 15 миллион сумнан артык штраф салынды. Бу юнәлештә эш әле дәвам итә. Йөкне тиешле күләмдә ташу, барлык юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү, ә иң мөһиме зур материаллар ташуга махсус рөхсәт алу. Бу республика юлларына зыянны ничек тә булса капларга ярдәм итә. Перевозчик может получить Йөк ташучы ике ысул белән рөхсәт алырга мөмкин. Я шәхсән кабинетка яки интернеттан сайт аша мөрәҗәгать итәргә кирәк. Порталда шәхси кабинет булдырырга мөмкин. Шунда ук транспортны теркәргә, махсус рөхсәт алу өчен гариза язарга һәм аны электрон рәвештә алырга кирәк. Ханис Мөхәммәтов, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары.